Казань товарищеская 34 телефон 8 951 061 65 40. Оның қолындағы ойын құралы миллион сумға қадар жетерге мүмкін. Әмі ол ғодегіне етіп желған баянда да қолқыбыз келерін ұстайды бошқаруына мақсат еткен. Ғаділ Желалиев Татарстан дәулет фольклор музыкасы ансамблінің еш артисті. 2 ел ішінде танылған коллектив білен дүния кезерге дәл көрген. Шетел тамашашысы жатыбызға мүкебен, әр уақыты күшлі олқышларға көмәді Ғаділ. Келешекте милли күйлерін бошқару ашауыл ненде мақсатқа ерішірге тілі. Баяншыны Рази Ғимаевтың ап қайтты. Яшел Үзән шәһәрендә тудым. Анда татар гимназиясын һәм музыка мәктәбен бетердем. Шунда Баян аның тормыш юлын шөгылен билгели дә инде. 6 яшеннән әлеге уен коралы кулларында, һөнәр дә оннан аерылгысыз кече юбилее. 25 яшенә ул Татарстан дәүләт фольклор музыкасы ансамбленә эшкә урнаша. Гадел хәзер нәселдә беренче профессиональ баянчы. Минем бабай Италияда уйныйдыр. Хәтерлем, ул миңа да бераз генә ойнарга өйрәтте. Италияда бик моңны иттереп, матур иттереп, күнә улы кие, җомга, шахта, сарман, менә шулар. Татар моңын Гадел коллективы белән чит илләрдә дә яңгыратып кайтырга өлгерде. 2 елда гарәп әмерлекләре Эстония, Германия, 4 чит ил. Баянда Иоганн Себастьян Бах әсәрләренә кадәр уйнап була ди ул. Әмма халык иҗаты беренче урында. Заманча эшкәртелгән көйне түгел, халыкның булмышын билгеләгәннәрен алкышларга күмәләр ди чит ил тамашачысы хакында Гадел. Моңлы көйләрне, моңлы җырларны бик ярата ул. Безнең татар дәүләт музыкасын бик яратып тыңлыйлар. Шул фольклорны Баянның авырлыгы 10 килограммлап булса, гармон йортлар җиңелрәк. Уен коралының бәясе дә бар. 40-50 меңнән башлап 100 мең сумга кадәр. Алары югары яңгырашы белән аерылып тора. Әмма оста кулында агач та җанлана дигән кебек, музыкант өчен монысы икенче мәсьәлә. Тора-бара Гадел үз төркемен туплап, халкыбыз моңын киңрәк тарату хыялы белән янып яши. Рази Гыймаев, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Казань товарищеская 34 телефон 8 951 061 65 40.